төшкәнне сизәм, әз генә мин ала торган әйберләр кыйбатланды. Мин ала торган әйберләр кыйбатланды бераз. Шул яктан рубль төшкәнне сизәм. Һәм әлбәттә ки рубль төшкәчтен инде аның доллар үскәне дә бит инде сизелә. Сизелә шул яктан мин менә әле күптән түгел генә яңа елдан соң берәр кая барырмын дип уйлап тора идем. Берәр кая ял итәргә. Һәм әлбәттә инде хәзер доллар үскән чорда берничек тә мин андый поездканы, андый баруны уйлый алмыйм. Мин Макдональдста кофе эчәргә яратам. Хәзер Макдональдс хакларын күтәрде, шуңа кофене сирәгрәк эчәсе була инде. Шулай ук Төркиягә барырга уйлап торадым, ләкин доллар күтәрелде, шуңа алыштырып булмый. Бераз кыенсызлыклар килеп чыкты. Аблай булган акчабызны кирәкле бер генә тотабыз хәзер. Кием, салым бик алып булмый. Ашарга шул вакыяк әйберләрдән алабыз инде. Ay kubra geri başladı. Kubra geri başladı hala. Bütün әйберне паху үсте. Bütün nersen? Әйберләрне паху үсте. Үсте не үсте. Şu an karamazsam sıralı yeri. Biz sorunlarının ezrek osla düşün sizeriz. Niçin degende azık türk beyler kerildi. Bu şartlığa ezgegine tübün. Indi pensionerlarga pensiyalar özeli artmagan. Bu indi julga da arttı 499 somalga yanvar ayından bula. Pensiyalar el artmagan bizge indi ezrek kisege suva. Bayasım düşkənin sizəbiz, özümüzdə zarplata üstüney, bəyələr bir katı kütərilə, arzan neyberlər alırğa tırışağız, потому что пенсияда дегез, зарплаталардаз. В общем, қашан тоқтаттырлар екен, очень большой вопрос, татаршан şey екен, білмеймін. Бізде bir katı sizілі. Подъемные, пенсии мизерные, 6 тысяч, там не на Новый год. Квартплата и что-нибудь подешевле, как говорят продавцы, исходя на цены за топливо, мы поэтому повышаем цены. Вот гречку себе я не могу позволить за 86 рублей, я буду умирать, да я ее не куплю. 60 litre. Ну там же не килограмм.